Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kardeşler, Ali Muhammetov Rişat Рафиқ oğlu Мәләуез районынан, Иштуган авылынан сығышым. Яшәйем Нуриман районында. Әлеге вакытта Севердә эшләйм. Ислам динен ничек кабул иткәнде кыскача гына һөйләп үтәргә. Мен ислам динен төрмәлә кабул иттем. Аңарса ислам динен ниме икәнен дә белмәйм. Бисмилла, ла илаха иллаллах. Шул һүзләргә аны өйрәткәйне. Ләкин мәгънәһен дә белмәйм ул һүзләрнең. Һәм төрмәлә мине бер урыс малае өйрәтте инде. Мәчеткә барып кергәйнем, бер байрамга чакыргайнылар. Корбан байрамы булдымы? Или ураза үткәс булдымы икән, исламәйм. Мәчеткә барып кергәс, шул малайды күреп калдым да. Ул малай тоже ислам динен шул төрмәлә кабул иткән. Миннән алдарак инде. Бер ярты елга алдарак булгандыр. Мәчеткә барып кергәс, мин аны күреп калдым да, аптырадым бит инде. Әйтәм, бу егет монда ничә йөри икән дип. Кулында Коръән, башында түбәтәй, миңа ассаламу алейкум дип тора бит. Аптырадым да киттем. Аның күрешеп, ул миңа ислам динен өйрәтә башлады бит. Миңа уят булып китте шул вакытта. Мин моңарсы үземде мусулман дип санап йөрим бит. Башкорт. Значит, мин мусулман дип уйлыйм. Ләкин ул нык яңгылышкан булган. Әлеге вакытта күп башкортлар, татарлар, кемнәр намаз укымайлар, үзләрен кызганыска каршы мин мусулман дип йөриләр. Ләкин урыс егете шул миңа аңлатып бергәс, шул вакытта кем ул мусулман икәнен шунда гына мин аңлап калгайным. Мусулман кеше ул кем Аллаһка буйсына, кем намаз укый, ураза тота, Аллаһ нименән тыя, нимә рөхсәт итә, шуның буенча яшәй, шул мусулман була дип әйтте бит инде. Шунда гына мин аңлап калдым, кем икән мусулман. Шул вакыттан башлап ул миңа өйрәтә башлады. Ничек намаз укырга, ураза ничек тотарга. Беренче уразам да шул төрмәлә үткәйне. Нык эҫе вакытка туры килгәйне шул ураза вакыты. Кыйынрак булды, но тоттык инде, әлхәмдүлилләһ. Шулай итеп, Аллаһ Тәгалә мине шул ислам динен төрмә аша үткәндә кабул итәргә насыйп итте. Шундай хәлләр. Джазакаллаһу хайран. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.